Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студия Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Прививкалары да, QR-кодлары да бар, ләкин транспорт карталары гамәлдән чыккан. Бер кеше белми, нигә нәрсә булганын, каян нәрсә чыкканын. Җавап бирмәделәр. Мондый мөрәҗәгатьләр бүген меңләгән Татарстандан килә. Ни өчен аларга прививка ясалган булып та җәяү йөрүгә калган? Фәрүзә Мәҗитова белеште. Авыл җирләрендә нәрсә кимегән һәм нәрсә арткан. Страус кинәт килеп чыкты да, без аны тагын шалтыратып сорадык. Тагын безнең Мөслим районында, тагын берничә районда грескәли күстерәләр, чикләвек. Авыл хуҗалыгындагы сан алу турында Илдар Сафиуллин. Татарстанда быелгы юл төзелешләренең нәтиҗәләре нинди? Индивидуаль юллары төзелеп биткәндә, шушы кырыйдагы юлларны асфальт белән җигүтеп чыгарабыз. Республикада кышын юлларны чистарту ничек оештырылачак? Бу хакта Илгиз Шәкүр. Татарстан халкы икенче көн рәттән җәмәгать транспортына QR-кодлар белән генә керә. Транспорт министрлыгы мәгълүматы буенча бүген кагыйдәләр бозу һәм кондукторларга һөҗүм итү очраклары теркәлмәгән. Кичә килеп чыккан каршылыклы хәлләрдән соң беренче нәтиҗәләр дә ясала. Казанда җәмәгать транспортында пассажирлар 20-30%-ка кимәгән булса да, маршрутка чыгасы техника саны үзгәрми. Кондукторларга yüklənilgən üstəmə vazifələr üçün üstəmə түләнәчәк. Пассажирлар аркасында туктап торганда килгән зыянны каплау өчен транспорт оешмалары судка мөрәҗәгать итәргә җыена. Бүген метро электротранс полициягә гариза язган инде. Җәмәгать суды исә кичә кондуктор күзенә бурыч баллоныннан сиптергән иротны 5 тәүлеккә кулга алырга һәм 2000 сум штраф салырга дигән карар да чыгарды. Безнең Казанда 2289 кеше QR-кодсыз автобусларга кертелмәде. Общественный транспорт буенча Чаллыда 190 кеше шундый булды. Инде без аны беренче көннәрдә сөйләшкәндә, шушы берничә көн безнең авыррак булачак дип уйладык без аны. Транспорт карталары эшенә караган кайнар линиягә дүшәмбе көнне Казанда гына 10 мең кеше мөрәҗәгать иткән. Хәзер республикада 60 яшьтән өлкән булган һәр 3нче кешенең картасы эшләми. Әмма бу исемлеккә прививкасы һәм QR-коды булган кешеләр дә эләккән. Ни өчен шулай килеп чыккан соң һәм мәсьәләне качан хәл итәчәкләр тулырак Фәрүзә Мәҗитова. Мин 7нче яртыда иртә белән бардым. Иртә белән проблем булмады. Менә кайтканда миңа әйттеләр, минем карта заблокированы дип. Менә карта эшләми. QR-кодым эшли минем, анда данныйлар да чыга кондукторда. Иртән автобуста барганда ул транспорт картасы белән түли, ә кайтканда карта эшләми. Гәрчә Гөлфия Вәлиуллинаның прививкасы белән QR-коды булса да. МФЦда булдым, соцзащитада булдым, Горздравта булдым, ассоциация транспортников дигән Некрасова 24-тә актыгы барды Министерство здравоохранения. Острогский урамында. Юк, тапмадым. Бер кеше бер нәрсә әйтмәде. Бер кеше белми, нигә нәрсә булганын, каян нәрсә чыкканын. Йөзләгән кеше кичә шундый хәлдә калган. Аптыраган халык транспорт картасы оешмасына шалтырата. Алло, здравствуйте, транспортная карта. Кичә монда 10 меңнән артык мөрәҗәгать алганнар. Сорауларның бер өлеше прививка ясатып та транспорт картасын кулланып булмау турында. Данный Минздрав пока не выгрузил, ждем, в течение суток должны обновиться. Тысячи обращений. QR-код бар, карта эшләми дип меңләгән кеше WhatsApp-ка яза шалтыраталар. Без кичә дә бүген дә халык сорауларына җавап бирәбез. Казан буенча 60 яшьтән өлкән 21 мең кешенең транспорт картасы гамәлдән чыгарылган. Ярчалыда 23 мең кеше аннан файдалана алмый. Түбән Камада 16500 кеше. Аларның карталарын республиканың Сәламәтлек саклау министрлыгы биргән мәгълүмат буенча транспорт картасы оешмасы чикли. Тик ни өчен монда QR-коды булган кешеләр дә эләккән? В ночь на 22 ноября. Карталарның яраклык вакыты 21-нән 22 ноябрьгә каршы төндә гамәлдән чыгарылды. Без аларны Сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматы буенча туктаттык. Фамилияларны алар бирә. Шул вакытта бүген көн дәвамында безгә кайбер кешеләрнең карталарын эшләтеп җибәрергә рөхсәт ителде. Бәлки кемдер прививка ясарга ярамау турындагы белешмәсен алгандыр, кемнеңдер сертификаты килүе мөмкин. Тик без бу кешеләрнең карталарын хәзер үк гамәлгә кертә алмыйбыз. Автобуслар үз эш сменаларын тәмамлагач кына системага үзгәреш кертеп була. Прививкасы булып та транспорт картасы яраклыктан чыккан кешеләргә Татарстанның Сәламәтлек министрлыгына мөрәҗәгать итәргә кушалар. Министрлыкта QR-кодлар буенча кайнар линия телефоны да ачылган, ләкин анда көне буе шалтыратсаң да эләгеп булмый дип зарланалар. Хәзер без дөрестән дә шулаймы? Моны тикшереп карарга булдык. Күпме шалтыратсаң да кайнар линия телефонын алмыйлар.
Күрәсең, шалтыратучылар күп, алардан алынган җавап хатында хәлне булай аңлаттылар. Транспорт картасы оешмасы белән сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматларында техник җитешсезлекләр килеп чыга. Әйтик, бер кешенең исем фамилияләре төрлечә язылган очраклар бар. Аларны төзәтергә туры килә. Яраклылык вакыты чыгарылган карталарны кабат эшләтеп җибәрү өчен бер тәүлек тирәсе вакыт кирәк. Билгеле булганча, кайбер татарстанлылар прививканы башка төбәктә ясата. Әйтик, күрше Мариэл Республикасында. Андыйларның мәгълүматы Россия дәүләт хезмәтләре порталына керә, ә безнең министрлык базасына килеп җитмәгән. Алар кайнар линия телефонына шалтыратып әйтергә тиеш була. Кичә транспорт картасы оешмасы 5000-гә якын кешегә картаны активлаштырган. Бүген андыйлар 150 кеше. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Яңа таләпләр Түбән Кама белән Әлмәттә ничек үтәлә? Ни өчен берсендә автовокзаллар бушап калган, икенчесендә һәр өченче пассажирны утыртмаганнары? Сүзне ике шәһәрдә эшләүче хәбәрчеләребез Гөлнара Миннеханова белән Филүзә Хәмидуллинага бирәбез. Җәмәгать транспортына керү белән пассажирлар кондуктордан беренче булып QR-кодны күрсәтегез дигән сүзләр ишетә. Вакцинация сату сертификаты булмаган кешеләргә салонга үтәргә рөхсәт ителми. Высажено по трамваям и автобусам было 20 человек. Безнең шәһәрдә QR-кодсыз йөрүчеләр күп түгел. Әйтик, кичә 20 кешене автобус һәм трамвай салоннарына кертмәдек. Шәһәр эчендәге һәм шәһәр маршрутларында пассажирлар якынча 30%-ка кимеде. QR-кодларны тикшерү өчен кондукторларга 56 смартфон бирелгән. QR-кодлар обязательно кирәк, чтобы безнең өлкән улы возрасттагы кешеләрне саклап алырга. QR-код менә бар. Менә шундый хәзер мин аны үзем тышлап куйдым, чтобы яшкулар өчен минем телефон карт кеше, телефон миндә юк инде. Бүген иртән трамвайдагы 6 пассажир салоннан чыгырга мәҗбүр булды. Вокзалда 8 кешегә билет сатуда баш тартканнар, барысының да QR-кодлары юк иде. Тикшерүләр дәвам итә. Әлмәттә хәлләр ничек? Сүзне Филүзә Хәмидуллинага бирәм. Гөлнара, без хәзер шәһәр автовокзалында һәм биредә халык та күп түгел, чиратларда юк диярлек. Әйтергә кирәк, биредә билетларны бары тик QR-кодларны күрсәтеп кенә сатып алып була. Әгәр дә ул юк икән, димәк, автобусларга да утырып булмаячак. Кичә QR-кодлар булмау сәбәпле 500 әлмәтлем шәһәрдән китә алмаган. Только льготников мы не смогли перевести. Кичә без ташламасы булган 155 пассажирга билет сата алмадык. Шәһәр автобусларга 370 пассажир кертелмәде. Авыллардан да күпләрне алып килә алмадык. QR-кодлары юк иде. Бу ике көндә пассажирлар саны 50%-ка кимеде. По межгороду это примерно 52%. Бу коронавирусны бетерү өчен көрәш, шуның белән көрәшергә. Иначе барысы да вакцинировать итсәләр, җиңелрәк булыр безгә. Часто йөрергә туры килми. Ревакцинацияны даже уже ясаттым икесендә. Но безопасность все-таки ведь. Жить-то хочется. Менә Зөһрә Миннегалимованы бүген кире бордылар. Ул Чупай авылына кайтырга дип автовокзалга килгән булган. Таксида китәсе булыр инде ди. Сразу не дают QR-коды. Мин беренче вакцинаны ясаттым, икенчесен әлегә юк. Шуңа да QR-кодым юк иде. Элек автовокзал аша көненә 1200 кеше узса, хәзер 2 тапкырга азрак. Чит кешенең QR-коды белән дә йөреп булмый, диләр биредә эшләүчеләр. Күп кеше килә дус QR-коды белән үзенең иптәшләренеке, туганнарыныкы, я гел икенче QR-кодлар белән. Шундыйларга без сатмыйбыз юк. Я икенче справка килгәндә тоже без сатмыйбыз. Әлмәтнең транспорт оешмаларына QR-кодларны тикшерер өчен 65 смартфон биргәннәр. Автобусларга кергәндә чиратлар булмасын өчен эшкә өстәмә контролерларны да җәлеп иткәннәр. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда соңгы тәүлек ішінде 252 кеше ковид йоттырған, 85 ауру хастаханәдә, 167-сі өйдәдә булана. Коронавирус белән авыручыларның күбесе Казаннан һәм Ярчаллыдан, әлеге аурудан 11 кешенең гомере өзелгән. Россиядә 34 меңгә якын кеше ковид белән авырый, 1243 кеше үлгән. Татарстанда соңгы тәүлек ішінде 17 меңнән артык кеше вакцинада ясаткан. Авырлы хатын-кызлар арасында коронавируска каршы вакцина алучылар саны арта, аларга прививканы йөклелектең 22-нче атнасыннан соң ясатырга ярый. Республикада инде 2000-гә якын авырлы хатын-кыз вакцина ясаткан. Подготовьте, пожалуйста, плечо. Сегодня мы будем колоть вакцину «Спутник V» первый компонент. Гөлназ Билалова 3-нче баласын көтә. Хәзер ул йөклелекнең 37-нче атнасында. Әтиянисе һәм ире вакцина ясаткан инде. Бүген Гөлназ да прививка кататырга килгән. Үзенә һәм баласына коронавирус яктырудан курка. Эштә ясатмакчы идем. Анасын декретка чыккач кына ясатырмын дигән идем. Врач-акушер гинекологым әйтте, башта грипптан ясатырга дип. Грипптан ясаганнан соң, бер айдан соң ясарга ярагач, шуңа күрә менә бүген как раз минем вакцина ясата торган ярый торган көнем.
Азиза Гайнуллина прививканы екке узганчы ясаткан. Беренче нарасыйыбызны көтәбез. Бу бик җаваплы адым дип булачаганы. Вакцина ясаткач, мен урамга, кешеләргә чыгуга курыкмыйм. Шулай да маскаларны киеп йөрим. Екле хатын-кызларга вакцинаны 22 атнадан соң кадатырга ярый. Все беременные проходят осмотр. Йөкле хатын-кызлар прививка кадатканча акушер-гинеколог тикшерүе үтә. Әгәр барысы да яхшы булса, башка авырулары ачыкланмаса, аларга вакцина ясыйлар. Моның өчен махсус анализлар бирергә кирәкми. У нас имеется школа матерей, где Хатын-кызлар консультациясендә булачак әниләр мәктәбе эшли. Анда без балага узучыларның һәрберсенә вакцина ясатуның ни өчен мөһим булуын аңлатабыз. Аннан инде аларның ризалыгы белән генә прививка кадыйбыз. Вакцина ясаткан хатын-кыз вирус йоктырса да авыруны җиңелрәк кичерә. Үпкәсе ялкын 18-нче сырхауханәнең хатын-кызлар консультациясендә исәптә туручы булачак әниләрнең 70% коронавируска каршы прививка ясаткан. Шулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа гасыр каналы. Казанның Галимҗан Баруди урамындагы фитнес-клубта урнашкан вакцина пункты башка урынга күчә. Хәзер прививка ясатырга теләүчеләрне үзәк универсаль кибеттә кабул итәчәкләр. Ул Мәскәү урамы 2нче йортта урнашкан. Андагы пункт иртәгәдән эшли башлый. Вакцина ясатыр өчен биргә иртәнге 9дан кичке 8гә кадәр килергә мөмкин. Бүген коронавирус йоктырып, авыр хәлдә РКБ госпиталендә ятучылар өчен кислород шлемнары тапшырдылар. Бу хәйрия чарасын Россиянең мөселман эшмәкәрләре берлеге оештырган. Әлегә үтә күренмәле башлыклар төрле хәлдәге авырулар өчен кулланыла. Кемгәдер ул кислород битлеген алыштыра, кемдер өчен ИВЛның җиңелрәк рәвеше. Моңарчы госпитальдә мондый җайланмалар булмый, табиблар аның кирәклеген өйрәнүләр вакытында аңлап ала. Мөселман эшмәкәрләре ничек ярдәм итик дип шалтыраткач, шундый шлемнарга ихтыяҗ булуын әйтәләр. Кислород шлемнары менә алты кешегә уңайлырак була. Маскага караганда битник кысмый. Анары менә бу кислород шлемы аркылы алты кешегә күбрәк кислород керә. Газ обмен әбәтрәк бара. Анары кирәк ашатара кирәк булганда уңайлырак маскага караганда. Күрдек шундый потребностьта. Вот менә кеше авырый. Бик күп хәбәрләр килә безгә, начар хәбәрләр килә, шуның өчен без уйладык та ярдәм итәргә кирәк. Менә без дальше ярдәм итәбез, ала бирсә, сатып алабыз да, тапшырабыз. Федераль иминлек хезмәте вәкилләре Казан мәктәпләренең берсендә атыш оештырырга хәзерләнгән яшь үсмерне тоткарлаган. Аның фатирында пневматик мылтык, утлы корал ясау схемалары һәм белем бирү учреждениеләренә һөҗүм ясау турында материаллар эзләвен дәлилләүче элемтә чаралары да табылган. Тикшерү комитеты аңа карата 2 яисә күбрәк кешене үтерергә җыену маддәсе буенча җинаять эше ачты. Яшь үсмер әйтүенчә, аны атыш оештырырга Телеграмдагы канал аша Украинада яшәүче Ярослав Авсюк исемле бер кеше өндәгән була. Татарстанда тәвә кышлары үрчетә башлаганнар. Әстерхан чикләвеге дә үстерәләр. Менә бәрәңге елдан-ел азрак утыртыла. Бу авыл хуҗалыгында август айында узган исәпкә авылның беренче күрсәткечләре. Чәчүлек майданнары, предприятиеләр, терлекләрнең баш саны барысы да саналган. Әлеге чарада катнашкан белгечләр бүген Казанга җыелып фикер дә алышты. Россиянең берничә төбәгеннән килгәннәр. Бер ай эчендә исәпкә алучылар республиканың барлык хуҗалыкларын йөреп чыгарга өлгерә. Нинди яшелчә, җиләк-җимеш үстерәләр, кайда эшкәртелми торган буш җирләр бар, күпне мал-туар асрыйлар. Һәммәсе дә исәпкә алына. Исәпкә алу күрсәткечләренә таянып, авыл халкының эшчәнлеген бәяләп булачак. Алынган мәгълүматлар буенча безнең тармакны үстерүнең яңа юлларын билгеләргә мөмкин. Бүген Казанга Красноярск, Түбән Новгород, Удмуртия, Волгоград белгечләре фикер алышырга килгән. Росстат җитәкчелеге бу җыелышта онлайн катнашты. Микроперепись прошла успешно. Исәпкә алу уңышлы узды һәм монда һичшиксез төбәкләрнең өлеше зур. Татарстан җитәкчелеген дә билгеләп үтәсем килә. Эшне яхшы оештырдылар. Республика авыл хуҗалыгында исәпкә алуны Россиядә беренчеләрдән булып тәмамлады. Аграр тармакта 900 меңгә якын татарстанлы хезмәт куя. Бу республикадагы һәр 4нче кеше дигән сүз. Шәхси хуҗалыкларда күпме мал бар, җир кишәрлекләрендә нәрсә үстерелә һәм менә шул шәхси хуҗалыкларны дәүләтнең нинди ярдәм белән
аларны тагында кызыксындырып эшләтеп була. Моңа кадәр авыл хуҗалыгында исәпкә алу 2016 елда узган. Ул чакта республикада дуңгызларның 3тән 1 өлешкә кимүен, тавыкларның 17 миллионга кадәр артуын ачыклаганнар. Быелгы санау халыкның бәрәңгене узган елларга караганда азрак утыртуын күрсәткән. Страус кинәт килеп чыкты да, без аны тагын шалтыратып сорадык. 2 районда ул безнең 7 баш барлыгы, безгә әйттеләр, что баралар. Тагын безнең Мөслим районда, тагын берничә районда грескәри үстерәләр, чикләвек, бәрәңгене үстерәләр халык, бәрәңгене кимиткәннәр, кавыннар бар, карбызлар бар, күп ул теге елга караганда. 1 августтан 31-не кадәр барган авыл хуҗалыгындагы исәпкә алуда ил буенча 45 меңнән артык белгеч эшләгән. Беренче тапкыр заманча техник чаралар кулланылган. Планшетлар, пилотсыз очучы җайланмалар, хәтта спутниктан файдаланганнар. Исәпкә алу буенча беренче мәгълүматларны бу елның декабрь аенда игълан итәргә җыйналар. Инде гомуми йомгак 2022 елның язында билгеле булачак. Нәкъ менә шунда күрсәткечләрдән чыгып, аграр тармактагы проблемалар, яңа үсеш юллары һәм дәүләт программалары кабул ителергә тиеш. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда пәси тоту күпмәгә төшә. Белгечләр йорт хайваннарына киткән чыгымны санаган. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Яңа төрі полимерлар җитештерү, сәнәгать җайламаларын күзәтү һәм нефть химиясендә цифрлы белем бирү технологияләрен куллана. Бүген булар хакында Татнефтехинвест холдинг җәмгыяте утырышында сөйләштеләр. Ул Рөстәм Миннеханов җитәкчелегендә уза. Сәнәгатьтә нинди алдынгы алымнар тәкъдим итәләр. Бу хакта Гөлнас Сайфетдинова. Материал обеспечивает работоспособность изделий в диапазоне от температур от жидкого азота, это минус 200 градусов Цельсия, до 220-40 градусов. Махсус термопласт янмый торган чыдам материалыннан ракета һәм микроэлектроник эшләргә тәкъдим итәләр. Бу термопластны җитештерү технологиясе Казан федераль университетыныкы. Использование этого материала достаточно широкое. Бу материал киң файдаланыла. Аны куллану эшләнмәнең авырлыгын 3-5 тапкырга киметү мөмкинлеген бирә. Тиз күгәрмәй, димәк, мондый материал узакка чыдыячак. Рөстәм Миннеханов яңа төр полимерлар җитештерү нефть химиясендә мөһим юнәлеш булуына сызыклый. Композиты — это будущее, тем более мы в этом кластере композиты без границ. И федеральную поддержку, я думаю, мы получим. Казан энергетика университеты белгечләре сәнәгать агрегатлары өчен чыбыксыз җайланма ярдәмендә күзәтүне тәкъдим итә. Система позволяет произвести обвязку оборудования. Бу система оешмалардагы җиһазларга вибрация, температура, ток көче датчиклары куярга мөмкинлек бирә. Мәгълүматны теләсә кайсы урыннан алырга мөмкин. Состояние оборудования возможно обеспечить из любого места. Я думаю, что тема интересная сегодня, диагностика, мониторинг. Поэтому я думаю, что коллеги вот слышат, энергетики, нефтехимики, переработчики, посмотрите, состыкуйтесь. Нефть скважиналарын читтән торып күзәтү, мәгълүмат җыю өчен эшләнгән кабельсез технологияләр турында да сөйләделәр. Алар чыгымнарны киметә, нәтиҗәлелекне арттыра. Мы готовы участвовать в пилотных проектах Татнефти. Без Татнефть һәм кече нефть компанияләренең пилот проектларында катнашырга әзер. Татарстанда җитештерү мәйданын булдыруны күздә тотабыз. В Республике Татарстан. Нефтчеләр өчен цифрлы белем бирү технологияләрендә тәкъдим итәләр, фикер, проектлар җентекләп өйрәнеләчәк. Гөлнас Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов Татнефть җәмгыятенең директорлар советы утырышын уздырды. Анда узган 9 айга нәтиҗә ясадылар. Декабрь айы бюджеты каралды. Узган ел белән чагыштырганда быел нефть чыгару 5, шина продукциясен җитештерү 18, җылылык энергиясен эшләп чыгару 26, электр энергиясен җитештерү 15% арткан. Моннан тыш нефть продукциясе, композитлар һәм аларны сату күләме дә үсеште. Инвестицияләр җәлеп итү эше дә югары бәйләнде. Бу юнәлештә төп проект Тана-2 комплексы. Шулай ук Казакстанда шиналар җитештерү уңышлы бара дип билгеләп үтелде. Быел Татарстанда 739 чакрым юл төзекләндерелгән һәм салынган. Алар арасында федераль трассаларда, авыл юллары да бар. Бу эшләр өчен 38 миллиард сум акча тотылган. Хәзер республиканың юл хуҗалыгы өлкәсендәге иң зур төзелешләр Вознесение тракты һәм М12 трассасы. Кыш җитү белән юл хезмәткәрләре бар көчен юлларда чисталыкны тәэмин итүгә юнәлтә. Бу эш быел ничек оештырылачагын Илгиз Шакуров белеп кайтты. Татарстанда юлларның зур өлеше куркынычсыз сыйфатлы юллар ил күләм проекты нигезендә салына. Республика бу проектны иң яхшы үтәүче 11 төбәк исемлегенә керде. Быел федераль проект буенча 12 миллиард сумлык эш башкарылган. Вознесение трактын төзүдә шушы программа буенча бара. Хәзер Татарстанда юл төзелешендәге иң мөһим объект М12 трассасы. М12 жолы буенча быел анда җир эшләнде күбрәк. Сез күреп тә торасыздар, Идел аркылы күпер төзелә башланды.
25 опорның инде 23-сі құрылды. Гомумән алганда быел Татарстанда 739 чакрым юл салынган һәм төзекләндерелгән, 38 миллиард сумга эш башкарыла. Хәзер юл хуҗалыгында бар көчне кар чистартуга юнәлтәчәкләр. 1100дән артык техника, 395 мең тонна ком һәм туз катнашмасы әзерләнгән. Казанда исә юлларны кардан кыш дәвамында 550 берәмлек техника чистартачак. Эшләрне гадәттәгечә төнлә машиналар аз йөргәндә башкарачаклар. Бер генә мәсьәләне хәл итеп бетерәсе бар, ул кадрлар кытлыгы. Бу проблема башкалагына түгел, бөтен республика өчен актуаль. Хәзер Татарстанда юл хуҗалыгы өлкәсендә 19 меңгә якын кеше эшли. Эшче куллар бигрәк тә федераль дәрәҗәдәге юллар төзегәндә кирәк. Күбрәк яшьләрне мәктәптән соң институтта укый торган җегет кызларны үзебезнең отрасльгә награк чакырырга дип исәпләр бар. Современный, жаңа төрле итергән техникалар күбәя башланды. Анда инде җегетләр генә түгел, анда хатын кызлар да, яшь кызлар да эшләргә мөмкинлек бар. Киләсе елда Вознесение тракты М12 трассасын төзү дәвам итәчәк. Шулай ук Шәле-Баулы юлында сала башларга ниятлиләр. Илгиз Шәкүров, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Республикада Балкыш фестиваленең сайлап алу этабы башланды. Быел ул Татарстан ветераннары оешмасының 35 һәм фестиваленең 10 еллыгына багышланган. Балкышта өлкән яшьтәге үзешчәннәр катнаша, сәхнә осталыгын күрсәтәләр. Пандемия сәбәпле быел да Балкыш фестивалендә онлайн катнашачаклар, номерларына видеога төшереп, жюрига тәкъдим итәләр. Мәдәни чараның зональ этабы киләсе елның март һәм апрелендә, гала концерты декабрьдә узачак. Бу хакта бүген Татарстан парламенты башлыгы Балкыш фестиваленең оештыру комитеты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин үткәргән җыелышта билгеле булды. О востребованности и охвате говорят цифры. Первый фестиваль собрал около 3500 участников, что само по себе немало. В шестом фестивале в 2020 году приняли участие уже порядка 25 тысяч ветеранов. 176 номеров получили дипломы лауреатов. И это несмотря на все ограничения, связанные с режимом самоизоляции. Milli көрәшнең 2021 елгы Татарстан чемпионнары билгеле булды. Әлеге спорт түрі буенча республика дәрәҗәсендәге ярышлар кичә башланган иде. Көрәш сараенда 41 командадан 300дән артык көрәшче бил алышты. Келәмдәге кискен ярыш нәтиҗәсендә гомуми исәп буенча беренче урынны Чаллының Комсомол районы командасы яулады. Автокала көрәшчеләре 2нче ел рәттән чемпионлыкны саклап килә. 2нче баскычта Лоеш, 3тә Әлмәт районы спортчылары. Көрәш бик матур булды. Һәм ни сөенечле, көрәшнең һөнәри осталыгы, көрәшчеләрнең осталыгы, җаваплылыгы елдан-ел арта бара. Дөрес, без зал тутырып тамашасы җыя алмадык, чөнки вазгыять шундыйрак инде. Бүгенгә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда бераз кар явачак, төнлә көчле җил булу ихтимал. Атмосфера басымы күтәрелү сәбәпле республикабызда һава шартлары озакка булмаса да уңай якка үзгәрә. Явым-төшемнәрдә юк диярлек, төнлә шактый суыта, түбәндәрәк урнашкан районнарда -20 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста алмашынучан болытлы көн, көндез 11 градуска кадәр суык. Якын көннәрдә температура берничә градуска күтәрелә ди фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көндез явым-төшем ихтималы аз, төнлә буран булуы мөмкин. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә бераз кар явачак, төнлә явым-төшемнәр арта, җил көчәя. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта кичкә аяза, температура -9 градус. Көндә чыккан кояшның кадре бетә ди халык әйтемнәрендә. Шуңа күрә болытлы салкын көннәрдә матурлыкны күрергә бер сәбәп кенә булсын иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Хәтфә яфрагы сыгынтысыннан ясалган Гиделикс тамчылары һәм сиробы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне мошарта һәм спазмны киметә. Аны яңа туган балаларга да бирергә була, чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Вот это выгодно! Вы только посмотрите! Глазные капли Тауфон 10 мл 103 рубля. Пенталгин 24 таблетки 169 рублей. Бережная аптека, аптека от склада и аптека Экона. Вот где выгодно.
Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. 1 ноябрьдан 30-на кадәр Икона, Бережная аптека һәм аптека от склада дороханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. Казанда буран булуы мөмкин, -7 градус көньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил урыны белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача тымлылыгы 88%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.